Кабат Ибрагимовлар гаиләсенә котлау сәламе оча. Ләкин бу юлы 18 яшьлек матур туган көне белән ихластан батыр егет Ибрагимов Вагиз Ривгат улын котлап китәрбез. Аны яраткан әби бабасы Махмуд абысыннан, Рамия апасыннан, Андрей абысыннан, Эльвира апасыннан, Женя абысыннан һәм Артем бу гомер бәйрәме белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәбез. 2002 елның 22 декабрендә дөньяга безнең яраткан оныгыбыз, энебез Вагиз туды. Ул кечкенәдән үк бик акыллы, тырыш, тыйнак бала булып үсте. Кирюшкина башлангыч мәктәбен тәмамлап, Урта Терешко авылы урта мәктәбендә тырышлык күрсәтеп укыды. Бүгенге көндә инде ул Иске Кулатка механика технология техникумының 2нче курс студенты буларак укып килә. Аеруча ул компьютер һәм программирование белән мавыга. Аның дуслары да күп санлы. Без моңа шатланабыз һәм аңа якты киләчәк юрыйбыз. Кадерле балабыз. 18 яшь. Бу кеше гомерендә бер генә тапкыр була торган гүзәл гомер чоры. Әлеге вакыт турында бихисап җырлар һәм шигырьләр язылган. Егетләр өчен бу айга менеп төшергә дә хәлдән килә төсле тоелган иң дәртле чак. Без ихластан сине котлап, бар изге теләкләрне юллыйбыз. Куйган максатларыңа ирешеп, бар хыялларыңны да чынга ашыра ал. Раббым сине үзе бәла-казалардан сакласын. 18 яшьтә кеше алдында бик күп юллар тора. Аның дөресен һәм турысын гына сайлап алабыз. Сине без барыбыздан нык яратабыз. Чөнки сине яратмыйча булмый да ул. Син барыбызга карата да бик йомшак күңелле, киң йөрәкле бала. Алда да бу күркәм сыйфатларыңны югалтма. Авыр чагыңда да, шатлыкларыңда да белеп яшә. Синең нык таянычың, без якыннарың бар. Вагиз энем, котлы булсын балик булган көннәрең. Имин уссын, матур уссын алдагы гомерләрең. 18 яшь кире кайтмый, кайлардан эзләсәң дә. Яңа биеклекләр ал, моңарчы белмәсәң дә. Саулыгың какшамасын да, кәефең көлеп торсын. Гомер буе янәшәңдә якын дусларың булсын. Сыкланып сиңа карыйбыз, күзләр генә тимәсен. Әй балабыз, кайгы хәсрәт, бәла-каза күрмәсен. Бәйрәм белән котлап сине җырыбыз бүләк итик. Синең белән бергәләшеп бар бәйрәмнәргә җитик. Кадерле Вагиз, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың.
Жыр юллап сине құтлауыдан көркем бүлек тапмадым. Туған күнің белән қадірлім. Інжелерге тиң ғөмірінің біліп яшәгенә қадірін. Туған күнің белән қадірлім. Інжелерге тиң ғөмірінің біліп яшәгенә қадірін. Інжелерге тиң ғөмірінің біліп яшәгенә қадірін.